Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр! Бүген Дөнья студиясендә кунакта иң тәмле кунагыбыз. Ул үзенең бик тәмле милли ризыклары белән инде Татарстанда гына түгел, Россиядә гына да түгел, ә чит илләрдә дә безнең милләттәшләребезгә дә шактый танылган аш-су остасы Резидә Хөсәйнова. Исәнмесез, Резидә ханым! Исәнмесез, Инҗе! Исәнмесез, безнең милләттәшләребез, әссәләмә галәйкум дип башлыйм әле сүзләремне. Резидә ханым, менә без сезне интернет челтәрләреннән дә һәм гомумән телеэкраннардан да һәр вакыт күзәтеп торабыз. Сез тәүлекнең теләсә кайсы вакытында ашарга пешерәсез. Һәм һәр вакытта да милли ризыкларыбызны, милли булмаганнарын да милли итеп тапшырырга тырышасыз, өйрәтергә тырышасыз. Һәм ничек туймыйсыз сез ашарга пешереп дип сорыйм әле. Ашарга пешереп инде әлбәттә туймыйсың. Минем менә иремнең сүзен иң беренче искә алыйм әле. Ул шулай дип әйтә иде. Эй, Фәяз абый, синең инде гел тәмле ризыклардыр инде, диеп, Резидә апа тәмле ризыклар гына ашатадыр инде, диеп. Әйе, минем карчык телевизорда пешерә, мин өйдә пешерәм, диеп. Шуңа күрә, гел инде теге өйдә пешереп тә торып булмый. Аллаға шүкір, балалар да шулай үстеләр инде, күршеде ашамадылар, үйде ашадылар. Пешерәбез инде, профессияң шул булгачтан, анарысың инде, әле менә ТНВ каналы белән эшләп киләбез бит, хәзер Хызур ТВ белән эшләргә тотындык. Сырагачтан инде, кирәгем бардыр, халык ярата. Шуңа күрә ризыкларны, әлбәттә, татар халык ризыкларын пешерергә бик яратам, бик яратам. Иң беренчедән безнең татар халкының бит инде иң беренче без һәрбер кунакны ризыгыбыз белән каршы алабыз. Әйе, һәрбер менә эшле очрашулар, президент күләмендәме, һәрбер әйберләр тәмле чәкчәкләр белән, тәмле ризыклар белән сөйләшеп, бөтен әйбер проблемалар ризык аша үтеп проблемалар әйе. Кунакчылыгыбызны иң беренче чиратта күрсәтә торган безнең милли ризыкларыбыз әйе бит. Резидә ханым, әйтегез әле, менә әгәр дә сез аш-су остасы булмасагыз, кем булган булыр идегез икән? Мин элек бит авылда паспорт бирмейделәр. Әти инде безнең авыл советында эшли иде, күп кешеләргә шулай паспортларны ясап бирә торган иде. Мине инде колхозда калдырырга дип сөйлиләр инде, авылдан чыгарып җибәрәселәре килми. Әти миңа паспортны шулай ясады да инде, мин киттем, әти дим, минем артист буласым килә дим. Әти шунда, вот мәрхүм инде хәзер, менә дөрес әти әнинең юлы күрсәтүе дөрес була. Кызым ди, артистларның аларның тормышлары юк. Син аш-су өлкәсенә керәле эшкә диде. Пешекче бул, повар булсын диде. Менә шулай әтием миңа юлны Хәйер Фатиханы биреп, мин инде шулай пешекче булдым. Әйе, мин җырларга яратам инде. Мәктәптә укыганда без театрлар куя идек инде. Кем куймый инде ул мәктәп елларында? Безнең заманада бигрәк тә бит инде. Без һәрбер бәйрәмнәр, әниләр кинанда 8 март, яңа ел бәйрәмнәре, мәктәп балалары концерт куя иде бит инде авылда. Менә шулай мин алып барышы булып бу җырлый, теге җырлый дип әйтеп тора торган идем, шигырь сөйләргә ярата идем. Менә шулай мәгаен инде артист булган булыр идем дип әйтәм. Аның каравы хәзер сез инде җырлый-җырлый тәмле ризыклар әзерләй аласыз, шулай бит? Әйе, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Әйтегез әле, менә сез милли ризыкларыбызны теләсә кайсын пешерә аласыз, шулай бит? Әйе, Алланың биргән нәрсәсе. Шулай да, иң яратып әзерләй торган нәрсә? Иң яратып әзерләй торган минем шүпрә белән пешерелгән пәрәмәч иде. Пәрәмәч бәлеш, пәрәмәч. Аны минем балалар да бик ярата иде. Ул бик тиз генә куела, ул аның тәмле иттереп сөткә генә куясың аны. Бик тәмле пәрәмәч була ул. Менә ул безнең инде гаиләбездә иң тәмле безнең ризыгыбыз шулпа белән пәрәмәч, бик тәмле ризык инде. Менә пәрәмәчне балалар да ярата, иптәшем дә ярата торган иде. Менә безнең инде килгән кунакларга да әлдә мин хәзер менә туй вакытларында, никах вакытларында кешеләргә дә аны тәкъдим итәм. Пәрәмәч ясый әле бик шулпа белән пәрәмәч, бик актуаль, тәмле капкайнар кие чыгып ашатабыз, бик тәмле була дип шулай тәкъдим итәм. Үзем яратканга күрә. Сез алай тәкъдим итеп кенә калмыйсыз. Сез бит менә хәзер шушы пәрәмәчне бөтен дөнья буйлап, хәтта океан артына барып та
пишерергә үйрәтәсез. Менә сезнең Майамида узган мастер-классларыгыз турында да без әйтмичә булдыра алмыйбыз бүген, әйбәт. Сез шунда кадәр барып, анда яшәүче милләттәшләребезгә, өлкәннәргә генә, әниләргә, апаларга гына түгел, хәтта нәни балаларга да менә шушындый матур мастер-класс үткәрдегез, әйбәт. Әйе, Аллаһка шөкер. Әйдәгез менә башта шул Майамида булган мастер-классны бергәләп карап китик, аннан соң дәвам итәрбез. Карый әле, бик кызык ул. Значит, термосы, наливачи, там сейчас первая партия перенесу. Резда ханым, менә шул кадәр ничек дип әйтәм, авыз суларын китерә торган тәрәмәчләр булып чыккан әйбит. Җиңел булмагандыр мондый мастер-классны үткәрергә. Шулай да әйтегез әле, ничек кушылды халык, һәм нинди авыр яклар булды, нинди җиңел яклар булды? Үзегез риза булып калдыгызмы менә шушы мастер-класстан? Ул инде кайгырасың башта, уйлыйсың. Мин инде Майамида беренче тапкыр гына түгел, без анда мастер-классларны бик күп үткәрдек. Шәкшәк тә ясадык, эшпишмак тә ясадык, бәлеш тә ясадык, гөбәдия дә ясадык, бик күп әйберләрне пешердек. Алайса тәҗрибе зур инде анда хәзер яшәүчеләр. Без аны бинада ясый идек. Аларның үзләренең биналары юк, алар бит инде әле яшьләр бит, алар килеп шунда теге Сан-Францискодагы яшәүче татарлар кебек анда туып үскән кеше юк. Аларга бик авыр. Сан-Францисконың үзенең йортлары бар бит, аларның татар бинасы бар. Болар инде арендовать итәләр инде шулай. Резида ападай, без ди бу мастер-классны ди, әгәр табигатьтә ясасак, паркта ясасак, нәрсә әзерләрбез икән ди. Башта әйтте талкыш кәләве ди. Мәйтәм, талкыш кәләвене табигатьтә әзерләп булмый. Ярый, мәйтәм, бер дә аптырамагыз. Бер дә булмаса инде татарча шашлык ясарбыз ди. Анарсың, анда бардык та инде пәрәмәч ясый әле ди. Нәрсәләр бар анда дим. Барбекю бар диләр. Ярый, мәйтәм, элек безнең әниләр, әбиләр миш алдында күмер куеп, күмер өстендә пешерә иделәр бит, кыйматларны пешерә иделәр. Ипи салганда кабартма пешереп ала иделәр, шул ипи ниеннән, камырыннан. Мәйтәм, бер дә аптырамагыз. Күмер өстендә пешеребез бәрәмәчне. Камырында шунда издем, табигатьтә матур итербез. Тәлләр инде бөтен әйберләрнең кызлары булыштылар. Кич белән инде бөтен әйберне әзерләп бардыганда бер пәрәмешкене ашатып бетереп булмый бит. 35-40 кеше җыелды, балалар бик күп иде. Без инде кичтән өч почмаклар пешердек, гөбәдия пешердек, анарысын күзикмәк, кыстыбый пешердек. Менә шулай без аларны инде әзерләп куйдык. Башта мастер-класс булды, аннар өстәлләрне җәеп, бөтенебез ашадык. Менә шунысы шуның кадәр күңелгә рәхәтлек булды. Балалар, кичкенә балалар шундый матур иттереп пәрәмәчне ясадылар. Шулай аларның теге минеке ничек, минеке әйбәт булдымы диеп, менә әти әниләре, менә шулай иттереп әти әниләре белән бергә, минем белән бергә инде менә шундый ул бер аралашу булды. Хәр тәрбия шарасында. Менә диге. Хәр елны мин инде анда беренче тапкыр гына түгел бит Майамида. Хәр елны без Сабан туеның икенче көнендә ясый идек. Икенче Сабан туе беренче мәсәлән менә субота шимбә көнне булса, якшәмбе көнне очрашу була иде инде, мастер-класс. Ул бик авыр. Сабан туеннан соң кеше арыган бөтенесе инде бары бер авырырак. Бу безнең бер атна алдан булды. Безнең 17 мартта булды бу мероприятие, без мастер-класс пәрәмәч пешерү булды. Аннары 23 мартта Сабан туе булды. Халык инде шул пәрәмәч пешерү эмоцияләре белән килеп, инде бөтенебез тагын уртаклашып, тагын бер очрашу. Алар бит менә Казаннан килгән кунакны бик китеп торалар. Майами Сабан туе ил буенча беренче итеп Сабан туен асып җибәрүче татарлар. Дөнья буенча. Дөнья буенча, бөтен ил дөнья буенча. Әйдәгез, менә бу урында шул Сабан туйдан да бер зикләр карап алыйк әле без. Әйдәгез, анда да бик матур. Шын татарча Илмир алып бара инданы, бик матур, һәрбер кешенең күңеленә керә. Урысча да сөйләп җибәрә әзрәк, ник дисәгез, бөтен кеше бит безнең татар кызлары татарга гына кеүгә чыкмаганнар. Аларның ирләре дә рус милләтеннән бар. Шул ук вакытта бүтән милләттән дә бар. Инглиз теленнән дә сөйләп җибәрә. Менә шундый эш телдә, күбесе инде татар телендә, татар колориты белән, нәкъ безнеңчә ат шабышы белән көрәш кенә юк. Анда рөхсәт ителми Америкада.
Бу адымга бару ул әйтергә генә менә сезне тыңлап утырырга гына җиңел. Ә чынлыкта чит илләргә менә шулай меңләгән чакрым ераклыкларга чыгып китү ул бит бик җиңел нәрсә түгел. Менә бу адымга барырга сезне нәрсә этерде һәм ни өчен чит илләргә чыгып мастер-класслар үткәрергә дигән уйга килдегез? Иң беренчедән мин рәхмәтемне Ходай Тәгаләгә әйтер идем. Ходай Тәгалә юлын ачты. Нәрсәнедер Ходай Тәгалә ала. Менә югалтулардан соң Ходай Тәгалә бу юлны миңа ачты. Мин инде чыгып китеп, рәхәтләнеп, теге татарлар белән, безнең милләттәшләребез белән очрашып, тәмле шәйләр ишеп. Әлбәттә авыр, юлы авыр. Менә Американы гына алганда шуның кадәр ерак ышарга кирәк барганнан соң вакыт бит әле бездә кич булганда анда иртән мәсәлән 8 сәгать аерым аның бит аерма бар. Шуңа күрә анарысың анда менә мин инде Сан-Франциско сабантуйларында да йөрдем. Аларның биналары бар. Бинада бөтен савыт-саба бар. Менә нәк үзеңнең аш-су бүлмәңдә кебек рәхәтләнеп эшлисең, эшләргә бөтен мөмкинлек бар. Ә бит монда шул кызларның арендовать иткән иләре, бәләкәй генә ашу бүлмәсе, шунда эш пешмәк тә пешерәсең, шунда пәрәмәшен пешерәсең, шунда кыстыбый камбарын пешерәсең. Әлбәттә, бөтенәй бер кул белән инде мин аннан арып та кайтам. Берәү булса, менә бармас та иде, эшләмәс тә иде, бер үзе генә йөремәс тә иде. Ә мин шуны бер үзем генә, Ходайның рәхмәте белән, булышлыгы белән, бер үзем генә башкарып кайтам. Ә үзем менә бу әле бу Сан-Франциско нидә, Майамида пәрәмәш пешергәндә куркам. Ул бит табигатьтә, ул бит майга ут капса, Алла сакласын. Пәрәмәшкә бит инде майда пешкән вакытта эченә майын салып тора кирәк. Аның сулары шәшери, шулпалары. Мин инде бик теге куркып кына, бер кыз белми бит майга ут капканнан соң нәрсә икәнен. Минем кулым мәйтәм алай сипмә, хәзер ут капа майга дим инде әкрен генә әйтәм. Минем кулымда ди 0,5 теге ярты литрлы бутылка белән су тоткан инде кулына. Мәйтәм бу бутылка белән генә җиңелмибез. Алла сакласын инде. Менә шулай. Әлбәттә, ул инде кайгырасың, кишер уйлыйсың, килеп чыгыр микән? Анарсың анда барасың бит әле, ыны да бүтән төрле, шүпрәсе дә бүтән төрле. Булыр микән, булмас микән диеп инде башта ук инде әйтеп үтәм. Инде әгәр килеп чыкмаса гафу итегез дип килеп чыга инде ул. Менә күңелендә шундый борчулар бар. Борчулар бар, менә килдем дә шап-шап эшләдем дә, күрсәттем дә түгел. Табаны бит әле анда ярар, анда Кукмара кызларының табалары бар. Кукмара табасы бар. Бик рәхәт булды, бик кенә Кукмара табасында пешердек инде пәрәмәшне. Анарысың, менә татар халык ризыгы бит инде, яхшы итең дә булырга тиеш, бәрәңге дә инде, менә шулай бит инде безнең зур бәлеш, эш пешмак бит инде, гебәдиягә кыртны моннан алып барам инде мин. Һәр вакыт бу авыр түгел мендә. Юк, анда халал итләре бар, халал кибетләре бар, барып үзең сайлап аласың, зур кибетләр бар, ризык ягыннан инде анда әйбәт, әйбәт. Менә сез пешергән шул пәрәмәшләрне, шул тәмле ризыкларны бу Майамида гына түгел, бүтән урыннарда да башка чит ил кешеләре авыз итеп караганнан соң нәрсә дип әйтәләр? Ул бит һәрбер милләтнең үз ризыгы. Әйе. Исләре китәләр инде. Исләре китәләр. Менә бу әле мастер-класста пәрәмәштән соң Гөлнара әйтә инде, Резида апа, сезнең белән сөйләшәсе килә ди. Бер балалар теге садикта эшләүче инглиз апай да килгән инде монда. Миннән кыстыбыйны сорый. Миңа ди монда иң тәмлесе кыстыбый булды ди. Ничек ул пешерелә ди. Мин анарга инде әлбәттә әле бит минем бүләк итәргә китабым да бар. Әйе, әйе. Менә шул китапны апайга да бүләк иттем инде. Анда рус теле, татар теле, инглиз телендә, эш телдә менә һәрбер кеше пешерегез әле сез аны рәхәтләнеп дим. Бик тәмле инде ди, бик тәмле ди. Һәрбер гамбургер түгел инде,
Әлбәттә. Әйе, гамбургер түгел, анда теге майонезлылар да, томатлы соус салалар да, моның кадәрне булышкыны ашасаң да, ашасаң, ашамасаң да юк дигән кебек. Безнең ризык кайнар, тәмле. Шулай итеп бер заманда Америка кешеләре безнең милли ризыкларны пешерә башларлар әле. Әйбәт. Әйе, сырыйлар анда, миннән сырыйлар инде. Әйдәгез килегез әле, Резида апа. Бергә эшлибез, ашы гәле ресторан дип сырыйлар. Менә бик күпләр сырыйлар. Мин инде алай инде алай эшләп йөрисем килми инде хәзер. Монда гына исән сау эшләргә булсын. Үз илендә. Үз илендә, үз киең шулай бит инде Резида апа. Әйе, Аллага шөкер инде. Хәзер яш вакытлар түгел. Резида апа, алга таба кайларга барып, кайларда менә шушындый мастер-класслар үткәрергә җыенасыз, планнарыгыз бармы? Нинди илләрдә, нинди җирләрдә? Менә инде Прагага әле Сабан туена шакырдылар. Анда Алла бирсә, Алла бирсә барам инде. Анарысын менә Швейцарияга әле конгресс, сезнең конгресс, татар конгрессы аша шакырдылар. Шакырган җиргә барам инде, бик күп кешегә бара алмыйм. Менә Казакстаннар шакырган иде, анда бик кешеле безнең татар халкылары, егетләре, яшьлеләр бит аларның ресторанлары да бар. Менә алар шакыралар, бөтен кешегә барып бетереп булмый. Әле без Карелиядә булып кайттык, анда менә кыш көнне булдым мин анда, анда ис китмәле. Безнең татарларыбыз, кешеле безнең татар хатын-кызларыбыз эшләп яталар, яшәп яталар. Анда минем исем китеп кайтты. Без мәктәпләрдә булдык, анда мәктәптә мастер-класслар ясадык. Менә безнең мәктәпләрдә бар микән ул? Инҗе юк микән ул? Студия ясаганнар балаларга. Менә бер класс та студиядан да плитәләре дә бар, бөтен әйбер, бөтен мөмкинчелекләр бар. Пешерәләр шунда, без алар белән анда күзикмәк кыстыбы ясадык. Резида ханым, менә сезгә Аллаһ Тәгалә шушындый миссияне биргән әйбит. Бу әтиегезнең биргән хәйер фатихасы белән башкарыла торган эш һәм Аллаһ Тәгалә биргән менә шушы миссиягезне әле озак еллар буе кайгы хәсрәтләрсез менә шушылай милләттәшләребезгә, яшь буынга, балаларга тапшырып, онытылмыйча менә милли ризыкларыбыз алга таба да булсын иде. Рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәгез өчен. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Сезгә дә Алланың изге рәхмәтләре яусын. Без инде сезнең белән бөтен дөнья татар конгрессы белән бергә сезгә уңышлар телибез. Исән-сау бергәләшеп шулай безнең татар халкына хезмәт итәргә кылай насыйп итсен. Хөрмәтле милләттәшләр, дөнья студиясендә кунакта танылган аш-су остасы Резида Хөсәенова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Ашларыгыз тәмле булсын. Һәрвакытта да бергә булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.